Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd. Biz başlayalım. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Evet. İbn Ömer radıyallahu anhuma Resulullah aleyhissalatu vesselam sözlerin ki tara mümin indi mümin kişiler bilen aralaşa торган hem kişilerden nididir кыйырсытулар, кимсетүүлөр ишите турган киши дейди. Булай бит шулай дейди. Киши аралаша, иши шулмы, нәрсәме? Һәм кешеләрдән теге нидидер рәхәтсез әйберләр килә, ишетелә, аның артында сөйлиләр, нитәләр, ул ди. Ул кеше бар диде, һәм икенче кеше ул ди аралашмый кеше белән. Алардан бер нәрсә дә ишетми, ул аларның телләреннән, сүзләреннән имин дип әйтә. Ләкин беренчесе әҗре буенча нәрсә өстенрәк, югарырак дәрәҗәдә дип әйтә. Yani biz bilemiz her zaman şulay buldu ol kişi нәрсә эшли социумда яши, шулаймы? Социумда яши, аралаша кешеләр белән утырыгыз мындарак нәрсә сездә. Ha? Мин булай да якын китердем, ишетелмим менә. Әйе, менә бит клуб килде, клуб вәкилләре. Аңа сөйләшеп утыралар. Кресло каталкалар куйырга, каталка түгел, качалка куйырга керек. Вообще полный картина була. Бу акча бирен кешеләр. Бу нидән дәрестән? Шуңа күрә игътибар белән тыңлыйбыз, яме. Шуңа күрә әгәр дә кешеләр арасында эшли икән, әлбәттә аңа нәрсә критика булачак. Әлбәттә, аның турында нәрсәдер күзенә дә итәчәкләр, артыннан да сөйләп йөрәчәкләр. Шулай, ул закон шундый. Шулай бит әнис бабай. Булмый ул алай, син эшлә дә, хезмәт ит тә, әле синең турында сөйләмәсеннәр дә бер нәрсә. Бар арада хуплый торган кешеләр бар арада нәрсә гаибегенне генә эзләп, карап йөри торган кешеләр генә бар. Тус салып йөрүчеләр. Шуңа күрә дә bu yolda әлбәттә кеше тугры юлда икән, кеше дөрес юлда икән, кеше дөресен сөйли икән, хакыйкатьне аңлата икән, тарата икән, аңа әлбәттә ул начар телләрдән куркырга кирәк түгел, шулай бит. Чөнки Расулуллаһ алейһиссалам бу хадистә әйтте, аның әҗере нәрсә? Өстен булачак. Икенче кешене әйтте бит, ул бер кем белән аралашмый. Ул бәлки анда өйдә утырадыр, эшләми, нитми, хезмәт итми, бер нәрсә эшләми. Аны тәнкыйтьләүче дә юк. Карагыз пәйгамбәрләрне, карагыз Расулуллаһ алейһиссалам, шулай бит. Хезмәт итте, Аллаһ Раббыбыз бирде пәйгамбәрлек вазифасын, килде, Аллаһ дип аңлата башлады, ла илаһа иллаллаһ дип аңлата башлады. Нәрсә? Шунда ук табылдылар кемнәр? Критиклар. Килделәр Абу Джахилләр, Абу Суфьяннар, Абу Фәләннәр анда, шулай бит. Әллә кемнәр килделәр, әйттеләр, тукта инде син, әйдә булды инде, безнең системаны җимермә. Без монда бабаларыбыз белән гомер буена табындык, менә Аллаһка да табындык, Лат-Узаларга да, Хубалларга да табындык, әйме? Шуның белән акча да эшләдек, менә безнең бизнесыбыз, без хаҗиларны ашатабыз, шуннан акча керә, һәм башкасы, әйме? Син килдең монда сөйлисең, Аллаһка чакырасың, ла илаһа иллаллаһ дисең, шуңа тимә безгә диләр. Шулай бит. Тәкъдим иттеләр иң шәп хатыннарны, тәкъдим иттеләр акча күп итеп, шулай бит.
Mal тәкъдим иттеләр. Ләкин сайладымы ул аларны? Сайладым? Юк. Чөнки нәрсә? Чөнки аның иң мөһиме нәрсә? Аллаһның сүзе, Аллаһның әмере, шулай бит. Ул ирештерде. Ул хакыйкатьне белә, әлхәмдүлилләх, һәм ул үзенең вазифасын үтәде дә, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә бу дөнья, бу кешеләр арасындагы булган муамәләт, ул шундый җәмәгать. Шуңа күрә бер дә теге төшенкелеккә бирелергә ярамый. Андый арттан сүз йөртүчеләр, нитүчеләр һәр заман булды да, алар булачак та. Шуңа күрә борчылырга кирәк түгел, шулай бит. Иң мөһиме нәрсә? Ничек Имам Шафии рахимаһуллаһ әйтте ди, ничек әйтә ул, кешеләр ди синнән беркайчан да риза булмас. Кешеләр ди синнән беркайчан да риза булмас. Шуңа күрә дә үзең белән Аллаһ арасында бу муамәләне яхшырт, араны яхшырт дип әйтә. Менә шул. Менә бөтен сер шунда да. Карарга кирәк түгел, ничек сиңа анда башкалар карыйлар. Ничек бүгенге көндә күпчелек кешеләр бит нәрсә? Карый җәмгыятькә, шулай бит. Җәмгыять нәрсә эшли, ул да шуны эшли, агым буенча бара, шулай бит. Без мөселманнар, шуңа күрә нәрсә без белән уникаль, без агым буенча бармыйбыз, шулай бит. Без азчылык, һәр заман шулай булды. Азчылык ул уникаль. Күпчелек кебек түгел, күпчелектән аерылып тора. Әйе. Һәм шуңа күрә дә уйларга кирәк. Раббым минем турында нәрсә уйлый? Аның каршында мин нинди дәрәҗәдә, шулай бит? Әллә җәмгыять сүзе мөһимме безгә? Юк. Җәмгыять бездән кешеләр беркайчан да риза булмый. Ләкин безгә кирәк Аллаһның ризалыгы. Менә ул бердән бер безнең иң хәерле дустыбыз, шулай бит, ышанычлы дустыбыз нәрсә турында уйлый? Әйе, әлбәттә. Шуңа күрә күрәсезме теге, әле кеше аеры бер дәрәҗәдә дә хәтта Пәйгамбәрбез алейһиссәлам күрсәтте, шулай бит. Аның өчен әҗер дә алачак. Әгәр дә ул дөрес юлда икән, шулай бит. Без әйтмибез, кайбер кешеләр бар, мәсәлән, үзләрен тәртипсез тоталар, мәсәлән, шулай бит. Зулым итәләр. Зулым булганда Алла ярамый, әлбәттә, шулай бит. Шуңа күрә Расулуллаһ алейһиссәлам әйтте, мөмин кешенең хәле гаҗәеп, һәр эштә аның өчен нәрсә яхшылык бар ди. Һәр эштә, һәр нәрсәдә аның өчен яхшылык бар. Хәтта теге нәрсә бар бит, шәнши торган үсемлекләр, колючкалар, әйме? Хәтта шул аны тәнен нитсә дә, авырттырса да дип әйтә, һәм ул тән казаса, һәм ул Аллаһны мактаса ди, аның өчен яхшылык бар дип әйтә, шулай бит. Әгәр дә аңа кайгы килсә дип әйтә, һәм ул сабыр итсә, аның өчен дә ул нәрсә алачак? Аңа яхшылык булачак дип әйтә. Сабыр иткәне өчен. Шуңа күрә шул. Менә хәзер дә Рамазан аенда да шулай бит. Ашамыйбыз. Бик ашыйсы киләдер. Эчмибез, ичәсе дә киләдер, шулай бит. Хатын белән якынлык кыласы киләдер. Юк. Сабыр итәбез, шулай бит. Сабыр итәбез. Чөнки Аллаһның әмере. Сабыр итәбез, кыен намазларда торабыз, Коръәннәр укыйбыз, күзләр камаша, авызлар нитә башлый, авызлар кибә. Ләкин белергә кирәк шуны, Аллаһ Раббыбыз шушы хәлне ярата. Ул ярата, ул күрергә тели безне шундый хәлдә. Менә шундый хәлдә, ягъни. Без бит бу Рамазан аена кирдек икән, шулай бит, һәрберебез дә безнең Раббыбызга күрсәтергә тиешле. Үзебезне, менә Раббым, мин Рамазан аена килдем, менә мин тырышам, миннән риза бул, кабул ит дип сорыйбыз, шулай бит. Менә мин синең кулың, менә бу минем тырышлыгым дип. Шулай бит.
Ураза ул шундый гыйбадәт, машалла. Менә юкка гына түгел, шулай бит Шәгъбан айлары, алар менә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам Раҗаб айларында шулай ураза тота торган булган, шулай бит. Әзерләнә торган булганнар, сахабалар да әзерләнә торган булганнар, чөнки әзерлек белән керәсең икән уразага, аны чыгуы да нәрсә күпкә җиңелрәк була. Шуңа күрә Рамазан айы килеп җиткәндә дә гомумән бер ай алдан әзерләнергә кирәк. Бу инде әгәр дә кеше бөтенләй сирәк тота икән уразаны, шуңа күрә әзерләнү кирәк. Әгәр дә кеше әзерләнеп керә икән, ураза тотуы да иншалла күпкә җиңелрәк булачак, шулай бит. Rasulullah aleyhissalatu vesselam әйтте, һәр мөмин диде, садака бирергә тиеш диде. Һәр мөмин садака бирергә тиеш. Безнең бу гомумән әйтә Rasulullah aleyhissalatu vesselam, һәрбер кеше диде. Шулай бит. Бездә еш кына ишетергә була, кайбер кешеләрдән, мин үзем дә мохтаҗ. Шулай бит. Бүгенге көндә бөтенләй биткән мохтаҗ, менә кибет янында менә шушылай торучылар бармы? Ну алар бик мохтаҗ. Әйтәсем килә, менә бөтенләй ертылган киемдә, нидә менә элекеге кебек, элекеге заманнарда булган бит инде, ачлык елларында, әйтәм, бөтенләй биткән, чынлап та ни йорты юк, ни юк, менә шундый. Андый кешеләр юктыр ул, шулай бит. Ипи дә алмыйлар, киемне дә миңа яңа кирәк дип киелгән киемне дә алмыйлар, шулай бит. Без хәзерге заманда күп ишетәбез аны, шуңа күрә. Ләкин Расулуллах алейһиссалам әйтә, һәрбер кешедә, һәрбер мөмин, һәрбер иман иткән бәндә ди, садака бирергә тиеш диде. Сахабалар радиллаһу анһум сорадылар. Әгәр аның бер нәрсәсе дә булмаса, ул вакытта ул үзенең куллары белән эшләсен ди. Үзенең куллары белән эшләсен. Шуңа күрә менә бик хөрмәткә лаеклы шул кешеләр кемнәр, ничек Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә, алар мохтаҗ хәлдә дә соранып теләнеп йөрмиләр. Яни хөрмәткә лаеклы шул кешеләр кемнәр авыр хәлдә булсалар да кул сузып йөрмиләр, шулай бит. Эшләргә тырышалар. Соранып теләнеп йөрү ул җиңел юл, шулаймы? Кешеләр барыбер бирәләр. Менә бигрәк тә Казанда менә ул күренеш бик ошамый миңа. Проспектларда, зур проспектларда машина килеп туктый светофорда, һәм аяксызлар, ниләр, шунда ул килеп теләнеп йөри, менә күргәнегез бардыр инде, бармы? Менә ярар инде шаллык колхоз инде ул. Казан хәтле Казанда матур түгел, шулай бит. Матур түгел, ни өчен матур түгел? Әле ярлы яшәсәк иде аңлар идек, ләкин Казанга килеп кергәч тә ул каеннар китә, ул андагы шәп машиналар, шулай бит. Казанда пафос, Казандагы шик, Казандагы нинди йортлар, нинди ниләр, анда бизнесменнар, анда шалы белән чагыштырырлык түгел, шулаймы? Һәм менә шундый күренеш. Ярар бездә булса, бездә әйтәм бит. Шаллы авыл да авыл инде, шулай бит. Шуңа күрә Расулуллах алейһиссалам әйтә, ул ди, бирелек әйбере булмаса, ул ди кеше эшләсен ди, үзенең куллары белән, һәм үзенә тотсын, һәм нәрсә? Шулай садака бирсен дип әйтә. Ул кеше дә ярлы кеше, хәерче кеше, ул да эшли, аның инде эшләп тапканы да аздыр инде, шулай бит, күпме генәдер. Ләкин шуны да ул нишләсен?
Тотсын дейді. Тотсын. Теге тан түгелгенә бер шундый не ишеттем Дауд алейхиссалам турында. Ялгышмасам Дауд алейхиссалам теге дөрес булса, Аллаһу алем. Теге ишеткәнегез бардыр бәлки. Бер хатын кыз була дип әйтәләр аның заманда. Бер хатын кыз килә Дауд алейхиссалам янына килә. Дауд алейхиссалам патша бит, әмир. Һәм әйтә: "Эй Дауд, менә ди Аллаһ Раббыбыз гадилме ди? Гадилме Аллаһ Раббыбыз ди сорау бирәң, шулай?" Туктале, нәрсә булды аңлатып бир, сөйләп бирде. Һәм бу хатын кыз әйтә: "Мин бик ярлы яшим. Минем менә күпмедер аз гына акчам бар ди. Менә ул акчага мин кич белән шулай барам нигә? Нәрсәгә теге, ягъни, ничә? Иртә белән барам ди нәрсәгә? Базарга сатып алам. Ниндидер теге җеп эрләргә, бәйләргә нәрсә? Оршык түгел, нәрсәдән җепне анда. Кычытканнан ясайлар, нәрсәдән анда ясыйлар анда җепне, җеп эрлиләр нәрсәдән. Шул материалны алам дип әйтә. Йонмы, нәрсәмен белмим, Шуны сатып алам да, өемә кайтам да, шул җепне эрлим дә, җеп ясыйм да, тегергә, бәйләргә, нитергә, Шуны аннан соң барам да сатам. Ул саткан акчадан, акчаның бер өлеше миңа көнлек ашарга җитә, һәм калган өлешенә мин икенче көнне шулай ук барам да, шу тагын алам да, тагын ясыйм да, шулай шуның белән яшим дип әйтә. Менә шул белмим аның, мәсәлән, бүгенге көн нинә әйләндерсәк, бер әйтик инде 500 сум, мәсәлән, шулай бит. Ул 500 сумы 250 сумына улашый, көнлек ризыгы буланың 250 сумына ул әйбер ала да тагын менә шулай. Шунда яши. Һәм бер көнне ди мин бара идем, шушы бауны җепне сатырга, ушып килде дә бер кыш диде, алды да ишеп китте. Калдым. Әйберемсез сата алмыйм ди мин аны. Нәрсә ашыйм? Нәрсәгә тагын әйберләр алып, теге кәсебем югалды дип әйтә. Һәм килә зарлана: "Я Аллаһ Раббыбыз гадилме?" дип сорый. Һәм шул вакытта Дауд алейхиссалам янына кешеләр киләләр, шундый җитди генә ирләр, сәүдәгәрләр киләләр. Бер капча алтын бирәләр, акча, бер кап шулай, капчыкларда бит инде дигән нәрсә. Бирәләр. "Мади, я Дауд." Вайта нәрсә, нинди акча бу? Безнең белән бер хәл булды, ди. Без сәүдәгәрләр туарыбызны алып бара идек диңгез буенча, чыкты бер давыл, көчле җил, һәм безнең бөтен теге җилкәннәрне, парусларны нәрсә шәп ватып бетерде дип әйтә, йыртып бетерде. Без Аллаһка ялварып сорадык: "Я Рабби, без нәзер кылдык", ди. Нәзер кылдык. "Я Рабби, әгәр дә син безне бу давылдан нидән коткарсаң, ди, исән-имин чыксак, бу хәллән кайтсак, бу туарыбызны сатып, нәрсә, малын Аллаһ юлында кулланыр идек, ди. Аллаһка бирер идек. Аллаһ юлында кулланырбыз", ди. Сүз бирде. Һәм Аллаһ Раббыбыз нәрсә, диңгезгә тынычлык җибәрде, давыл ни бетте. Һәм кинәт кенә бер җирдән бер кош очып килде, һәм шушы җеп белән шушы җепне алдык та, җилкәннәрне, парусларны тык тә, ди. Кайтып җиттек, барып җиттек кирәк булган җиргә. Әйберләрне сатканнар, ниткәннәр. Һәм менә без сүзебездә тордык, нәзеребезне үтәдек. Менә сиңа. Һәм Муса алейхиссалам ала да бу акчаны бу ханымга кулына тоттыра. Һәм әйтә: "Аллаһ Раббыбыз гадилме?" Менә шул. Беләсезме? Шундый хәлләр дә булган. Ул теге ярлы кешеләр, менә шундый бик авыр хәлдәгеләр бүгенге көндә дә бар. Шулай бит, бигрәк теге Африка якларында аны күп күрсәтәләр бит. Һәр бүгенге көндә интернет киң таралган, шуңа күрә күп күрсәтәләр, ничек яшиләр. Аны көненә $1 аларның ничек дип әйтәләр ул. Көненә $1 яшиләр. $1 күпме тора анда? 65 суммы? 65 сумга яшиләр. 50 сумга әнә шул чама. Менә шул 50 сумга бездә нәрсә алып була? Шулай бит. Нәрсә алып була? Бер ипи ала аласың. Шул ипи белән яшисең. Шул. Шуңа күрә менә шундый җирләр дә бар теге. Ул бит бик авыр. Расулулла алейхиссалам без бу хадисләрне караган бар. Шулай бит. Шундый Раббым хәерчелектән сакла, теге
шундый хәерчелектән сакла, кайсы теге харамга тарта, харамга тарта. Кайбер, мәсәлән, кешеләр акча булмаганлыктан урлый башлый, хатын-кызлар зина кыла башлый, шулай бит, һәм башкасы, шундый начар юлларга баса. Шуңа күрә Алла сакласын. Ул, беләсезме, бик теге нык ярлылык та ул бик начар, шулай бит. Бик куркыныч нәрсә. Һәм бик нык теге шәреп баюда бик шулай ук куркыныч нәрсә, шулай бит. Әле монда без күрәбез, шәреп баймыйча да кайбер кешеләр, Аллаһ һидаят бирсен. Шуңа күрә инде әйткәнем бар, татар кешесенә ул ачлы туклы йөрү шулай гына. Татар кешесенә байырга ярамый. Ачлы туклы йөрергә тиеш. Вакытта ул Аллаһны онытмый, шулай бит? Әфсә. Татар байып китсә, ул укырга кирәк бит әле дә. Безнең садака биргән кардәшләр, Мөслимә кардәштән дигәнме? Мөслимә кардәштән Резида Шәйхенур кызы, Фәзи Фаяз улы, Эльмира Гамир кызы, Зифина апа аша менән бирелгән, Багаудинов Фәнистән, Аллаһ Раббыбыз риза булсын. Гадания ападан, Айрат Шамил улыннан, Илдус Флор улыннан, мөселман кардәштән. Менә ул мөселман кардәш дию бик дөрес, мөселман кардәш. Аллаһ белә. Асия кардәштән, Нурия Галимҗан кызыннан Раббым разый булсын, амин. Мөхлисулла кызы Асиядан, Ахмад Илхан улы Абделбаридан, Абделмалик Сиддиқ улыннан, амин. Бикниязов Илнурдан, Бикниязова Гүлназдан разый булсын, Аллаһ Раббыбыз. Камалов Вилдан, Камалова Гүлүсәдән, амин. Галимбеков Мөнирдән, Мөнирнең гаиләсеннән Тимер Газиз улы Миңлебикәдән, Рҗүдә Мирдә Мөхәррир кызыннан, амин. Мөселман кардәштән Валиулла Азат Атауллах улыннан, Илдус Флор улыннан Аллаһ разый булсын. Минулла апа Дәүләт Шинадан Аллаһ разый булсын. Хәзер иншалла Наимулла улы Рихнур улыннан кардәштән Хидиятулла кызы Илсиярдан, амин. Фәния ападан Мәдинә Галимҗан кызыннан, һәм Равия Мутигулла кызыннан Аллаһ Раббыбыз бөтенесен дә разый булсын, әҗерләрен бирсен. Кыямәт көнендәге шатлык, сөенеч булсын, амин. Шул Аллаһ кабул итсен. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وفضل الجمعات على سائر الأيام، كما جاء في الأحبار أن الجمعات حج المساكن والسيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام، وأشهد أن محمد عبده ورسوله سيد الآلام، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه برارة الكرام، خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alemlerin Rabbisi, terbiyesi bolan Allah subhanahu ve hak tagala etken barcha sanalarimiz, barcha maqtovlarimiz, barcha şükranalarimiz bulsaydı, hamda şu alemlerge de rahmet edici verilmiş, gönderilmiş Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge de bizlerin yüreklerimiz türümüzden çıkan salavat şerifeler bulsaydı, hamda şunun sonunda bu Ramazan ayının mübarek bir gününde, illa megar cuma gününde şu Allah'ın yurtuna, Allah'ın kuşkanın farzını ötemdip kelgen gayiz kardeşlerim, indi sizlerge Allah Teala'nın serimi, rahmeti hem bereketleri bulsaydı. Indi Allah subhanahu ta'ala bu cuma günleri bizni barşalarımızga da mübareklerden kılsaydı. Elhamdülillah sizden bilen şu izgi mübarek ayımız Ramazan ayında yaşayız. Urazalarımızda tutuğumuzda devam etmemiz. Elbette yine muhterem cemaat, urazda tutunun faziletleri bik köp, bik zor. Biz alar indi bugün gene tugul, şu ay başlangandan beri sizin bile iştebiz. Eğer de indi biz şın mağanasında anlasak, şu ayının nerse ekenen. Elbette indi biz her birimizde yıl boyu şu ayının yıl dövümünde şu ayının devam ituğunteleriydik. Eğer de indi bizlerge ittileyken bu ay Allah'ın rahmet ayı, bu ay günahlardan kutulu ayı, bu ay utkazından kutulu ayı, hamindi şu sözlerini etkenlerse eğerse bizge etseler şulay yok. Eğer de şu ay uruna yıl boyuna uraz tutturga bizge emir etseler, belki etseler, eğer de yıl boyu uraz tutsağız, siz Allah Teala'nın rahmetine de erişirsiniz, günahlarınızdan da paklanırsınız, hem ut gazabından da kurtulursunuz, hem Allah'ın cennetine erişirsiniz deseler tutar idik mi? Elbette tutar idik cemaat, şolay bir. Elbette tutar idik. Hem indi mene şundan da Allah Teala'ga takvalık kılışı, Allah Teala'nın suyuşu, Allah Teala'nın hakiki korku bilen korkuşu kişiler elbette indi bu urazanı hatta yıl boyu tutarga da ezirlerdir. Yaki uraza, yaki Ramazan ayı bitmeyen terörleri. Bunun turunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem deydi. Eğer de siz anlasanız nerse ekenen şu Ramazan ayının, şu ayının
gel devam eten, gel Ramazan ayı buluğun tiler idi bizde. Ne için degende bir bik zor mağnası var. Çünkü şu ayda Allah Subhanahu Teala şu ayının başında Eytir Rizvan degen feriştesine Rizvan cennet ışıklarını aç. Hem de Muhammed ümmetinin orazda tutuşuları için o ay ütmişi anı yapmadıydı. Anlaşıldı mı? Bu ayda cennet ışıkları açılga bir olur. Hem de oraza bitmişi anı yapmazka kuşa. İkinci feriştesine Eytir İmalik Temuk utlarının ışıklarını yap. Hem şu ayı ütmişi anı açmadıydı. Anlaşıldı mı? Yeki şu ayda Ramazan ayında cennet ışıkları açıla. Cehennem ışıkları yapıla. Hem de eğer de Allah'ın rızalığını ümmet edip urazanı tutabız iken, Allah'ın rahmetine erişini tilep uraza tutabız iken, hem de dünyadan birer türlü sebep bilen kitip barabız iken Allah Teala'dan kelgen cennet ışıkları aşık degen söz. Aşık. Mine şuna göre degen bu ayının bitmeğin tilleriydik biz. Ne için? Cennet ışıkları daim aşık bulsun için. Çünkü cennetke yol aşık. Şuna göre deytiler, eğer de siz şim mağarasında anlasağız, siz bu ayının bitmeğin tilleriydiz. Ama Allah Teala bizlerge ağırlık dilemeyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. La yukallifullah nefsen illa usa'aha. Deyip Allah Teala bizlerge etti. Allah Teala sizleri üzerleriniz götüre almaytırgan yükleri bilen yüklemedi. Allah ağırlık dilemi bizlerge. Hemen şuşu bulgan ecirlerle bütünüsün Allah Subhanahu Teala bizlerge bir ay içinde birdi. Bir ay içinde, Ramazan ayı içinde birdi. Hem anda bulgan faziletlerini biz elbette sizler bilen खूब işittik. Bir ay içinde. Çünkü Allah Subhanahu Teala cennetke ayrım bir kapka koydu. Errayan kapkası hem bu kapka baratik uraza tutuşular için. Ondan başka bir kimde kirmez o kapkadan. Yani bizden için uraza tutuşular için koygan kapka. Eğer de Allah rahmetin ümmet etip şu urazalarını tutabız iken errayan kapkalarından inşallah cennetke kirişiriz. Bir hadiste de aytiler adam balalarının kılgan barlıq işleri, ibadetleri üzleri için. Üzleri için. Namazları da, hacları da, kurbanları da, zekatları da, sadakaları da, hayırlı işleri de varsa da üzleri için ama uraza Allah Teala benim işindir. Hem onun için tölemni üzümüne biremdi. Tölemni üzüm biremdi. Hesapsız bir oturunda söz bara ya ki Allah Teala sana birmeyecek. Çünkü dedi, bende dedi, benim için aşağı şeyden hem canı tilegenlerinden tıyılıp durdu dedi. Hemen de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayette Allah Teala hiç şeksiz o yolunda bir gün uraza tutkan kişini 70 yıllık yol uzunluğunda cehennem otundan yırak kılırdı. Bir gün uraza tutkan. Ramazan ayında bir gün uraza tutkan kişiye Allah Teala hiç şeksiz değil ona 70 yıllık yol uzunluğunda cehennem otundan yırak kılırdı. Ama şunusunda bilik cemaat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle etken sebebi huzuru bulmayışa hastalığı bulmayan kişi Ramazan ayında bir günü kaldırsa da ana ömrü boyu uraza tutsa da tülep bitire almayacak. Ben sizge iki hadis. Bir gün için hem bir gün için. Birinci sebebi olmayan gelir. Sebepler ne sebep seferde bulu, şirlep gitu, anın yoltu. Bütün sebep bulu almayı. Ramazan urazasını kaldırağa. Bir sebepsiz kaldırayken ömrü boyu uraza tutsa da tülep bitire almayı ülkünde. Çünkü ul gitti, ülkün yok. Kabat. Ebu Umama radıyallahu anh'ın rivayet ettiler. Bu balay degen min bir tapır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına kildim. Hem ettim ya Resulullah
мине җәннәткә кертәчәк бер гамәлне әмер ит әле миңа дип. Әмер ит диде миңа. Әмер итеп әйт. Мине җәннәткә кертә торган бер гамәлне дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте нәрсә дип? Ураза тотуңны дәвам ит. Чөнки аның тиңе булырдай гамәл юк диде. Һәм инде мин дә шуннан соң бераз вакыттан соң килдем һәм янадан сорадым, я Расулаллаһ, шулык сорауны бирдем. Миңа инде мине җәннәткә кертә торган бер гамәлне әмер ит әле дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям янадан ук шулык сүзне кабатлады. Яки ураза тотуңны дәвам ит, чөнки аның тиңе булырдай гамәл юк. Менә нәрсә җәмәгать, ураза. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ураза тоткан кешенең йокысы гыйбадат, эндәшмәү тәсбих, гамәле даими, дуасы кабул ителгән. Аз гына тәфсирләп үтәрбез иншаллаһ. Ураза тоткан кешенең йокысы гыйбадат. Без җәмәгать таң беленгәннән алып кояш батканга тикле уразага керәбез. Без гыйбадатта. Карагыз, ничә сәгать? 19 сәгать, 18 сәгать гыйбадатта. Андый гыйбадат бармы? Юк. Без намазны да укыйбыз 10 минут, 15 минут, 20 минут. Ну таравихны укыйбыз 1 сәгать. Ураза гыйбадаты 18-19 сәгать гыйбадатта. Һәм шушы уразага килеш ятып йоклыйбыз икән, ул да гыйбадат. Торабыз, күпме йокладык? 1 сәгать, 2 сәгать, 3 сәгать. Йокысы да гыйбадат ди. Уразага килеш. Эндәшмәү тәсбих. Тәсбих әйткән Аллаһны мактау. Субханаллаһ дип әйтү, әлхәмдүлиллаһ дип әйткән кебек. Чөнки субханаллаһ дип әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям мизанның үлчәмне яртысын тутырыр ди. Субханаллаһ дип әйтүбез. Һәм әлхәмдүлиллаһ дип әйтүбез мизанны тулысы белән тутырыр ди. Менә гади гына сүзләр түгел. Без аларны һәр вакыт кабатлыйбыз. Бу тәсбих, эндәшми тору. Уразалы кешегә эндәшми тору тәсбих әйткән кебек. Аңлашыла бит? Телне тыеп тору. Күп сөйләшмәү, артык сөйләшмәү. Кеше сүкмә һәм башкасы. Эндәшмәү тәсбих дип әйтелә. Эндәшеп торуда тәсбих әйткән кебек буласың диде. Һәм гамәле даими, әлбәттә инде без аның турында әйттек. Без инде хәзергесе вакытта 18-19 сәгать гыйбадатта икән. Карагыз, шушындай гыйбадат бармы? Һәм инде шушы гыйбадат эчендә тагын гыйбадат кылабыз бит. Амәлләр кылабыз, намаз укыйбыз, тәсбихләр әйтәбез, Коръәннәр укыйбыз һәм башкасы. Даим. Көне буена даим бара. Һәм инде дуасы кабул ителгән ди. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ураза тотучының ифтар вакытында тәгаен бер кабул ителә торган бер дуасы бар ди. Шуңа күрә дә инде ифтар вакытында дуа кыларга онытмыйк җәмәгать, аңа игътибарны юнәлтик. Шушы вакытта бер дуасы бар, шушы дуа кабул була торган вакыт бар. Дуасы кабул ителгән. Шуңа күрә дә инде авыз ачканнан соң дуа кылган вакытта ашыгып кына дуа кылмагыз, сорагыз. Чөнки кабул була торган вакыт дип әйтелә. Ифтар вакытында дип әйтелә. Гынаһларын да паклану һәм башкасын сорагыз. Уразамны кабул итеп кенә түгел. Без ашыгабыз, тизрәк ашарга кирәк. Инде 18-19 сәгать сабыр иткәннән соң инде анда 5 минутка сабыр итеп була, шулай бит җәмәгать. Аңа күрә азанны тыңла, азанның дуасын кыл, аннан соң авызыңны аш, матур итеп дуасын кыл. Әлхәмдүлиллаһ. Кабул вакыты бит. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Рамазан уразасын ихлас күңеле белән шанып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алыйм, Аллаһ рәхмәтенә ирештем тоткан кешенең әлбәттә барча гынаһлары да ярлыкланыр ди. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шулай әйтә, хакыйкатьтә Аллаһ Тәгалә ифтар вакытында мөселман кулының аяклары белән йөргән, куллары белән тоткан, күзләре белән күргән, колаклары белән тыңлаган, теле белән сөйләгән һәм йөрәге белән уйлаган гынаһ хаталарын афу итәр ди. Шулык ифтар вакытында. Әмма инде җәмәгать уразаны тотканда әлбәттә ихласлык, тақвалык кирәк. Бу гынаһлар турында сүз бара, нинди гынаһлар? Белмичә шитырганнарыбыз бар. Хаталанып шитырганнарыбыз бар. Белеп шитырганнары түгел, уңга-соңга теләсә кемне сүгеп, кычкырып, акырып, бакырып түгел.
Ул вакытта без әҗрен югалтасың. Әле белмичә эшләгәннәре күпме? Хаталанып эшләгәннәре күпме? Онытылып эшләгәннәре күпме? Менә шушы гынахлар турында сүз бара. Шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, 3 төрле дуга һичшиксез кабул ителә. Ураза тотучының дугасы, юлчы кешенең дугасы һәм мәзлум кешенең дугасы. Ураза тотучының инде ишеттек, юлчы кешенең дугасы турында ишеткәнегез бар. Юлчы кеше аерым бер статуста, аны хөрмәт итәргә кирәк, аны булышырга кирәк, аның бәддугасыннан сакланырга кирәк. Һәм шулай ук инде хаксыз рәнҗетелгән мәзлум дигән сүз хаксыз рәнҗетелгән кешенең. Аңа да булышу кирәк, кемдер рәнҗеткән булса, булышу кирәк һәм инде аның бәддугасыннан сакланырга кирәк. Чөнки буларның арасында Аллаһ Тәгалә белән киртә юк, аларның дугалары кабул булачак. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям һич шиксез җәннәтләр 4 кешегә гашыйк. Җәннәтләр 4 кешегә гашыйк. Беренчесе Рамазан айында ураза тоткан, Коръән укыган, телләрен саклаган һәм күршесен ашаткан. Ана ураза тоткан, телләрен саклаган, Коръән укыган һәм күршесен ашаткан. Менә бу эшләр бөтенесе Рамазан айында эшләнә торган эшләр. Бу гомумән әйтелгән хадис. Гомумән әйтелгән. Әмма без буларның барсында Рамазан айында эшлибез, уразаны тотабыз, Коръән укыйбыз, телләребезне саклыйбыз, күршеләребезне хөрмәтлибез, чөнки күршенең хакы бар. Шуңа күрә инде әгәр дә ифтарлар үткәрәсез икән, җәмәгать, каягына үткәрсәгез дә күршеләрегезне чакырырга онытмагыз. Аларның хакы бар, аларның хакын бузарга ярамый. Алар безнең туганнарыбыздан соң килә торган хак, аларның күршеләребез. Менә шундый 4 төрле кешегә җәннәтләр гашыйк ди. Әбу Хурайра радиллаһу анһудан риваят ителгән хадистә әйтелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, Аллаһ юлында бар алтын, бар садака биргән, яки алтын, көмеш белән биргән, парлап биргән, үзләренең иң кыйммәтле әйберләреннән садака итеп биргән Аллаһ юлына. Кешеләрне җәннәт капкаларына, Аллаһның куллары, биргә килегез, бу хәерле капка дип чакырырлар ди. Шундый кешеләрне. Һәм дә күп намаз укучыларын намаз капкасына чакырырлар ди. Садака һәм закат бирүчеләрне, күп итеп садака бирүчеләрне садака капкасына чакырырлар ди. Җихад кылучыларны җихад капкасына чакырырлар. Ураза тотучыларны ар-район капкасына чакырырлар. Чөнки аның турында әйттек, Аллаһ Тәгалә җәннәткә аерым капка куйган, ар-район капкасы һәм ул капкадан бары тик ураза тотучылар гына кирәләр дип инде исебезгә төшердек, әлхәмдүлиллаһ. Шушындай бер форсатны биргән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безләргә Рамазан айында җәннәткә аерым капка куйган, һәм капкадан бары тик ураза тотучыларны гына кертәм ди. Һәм инде Рамазан айында җәннәт ишекләре ачык тора безләр өчен. Һәм инде ураза тотучының да кыямәт көнендә 2 шәфәгатьчесе булачак. Берсе ураза, берсе Коръән. 2 шәфәгатьче. Без беләбез, шәфәгать кылу, яклау Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга бирелде, шулай бит. Ул безне юлып алачак, яклаячак кыямәт көнендә. Һәм шулай ук әйтә, 2 шәфәгатьчесе булачак ураза тотучының. Аерым, берсе ураза, берсе Коръән. Һәм инде ураза әйтер, я Раббым, мин аны көндезләрен ашау, ишүдән һәм якынлык кылудан тыйып тордым. Тыйдым. Аны минем өчен, мине аның өчен шәфәгатьче кыл дип Рамазан әйтер Аллаһ Тәгаләгә. Һәм инде Коръән әйтер, я Раббым, мин аны төннәрем мин аны йокысын алдым. Һәм мине аның өчен шәфәгатьче кыл дип, яки төннәр буе Коръән укыган һәм ураза тоткан кешеләр өчен шәфәгатьче булыр ди. Һәм аларның шәфәгатьлекләре кабул ителер ди Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Шуңа күрә инде гайыз кардәшләрем, әлбәттә Рамазан уразасына да чын игътибарыбызны бирик. Шу уразаларыбызны инде кемчилек китермичә Аллаһ Тәгалә тотып бетерергә насыйп итсен.
Һәм инде әлбәттә бу Коръән ая барарак Коръәнгә күбрәк игътибарыбызны һәм Коръән укыйк. Чөнки алар икесе дә безнең өчен кыямәт көндә шәфәгатьчеләр булачаклар. Иншааллаһ безләрне юлып алып, иншааллаһ җәннәтләргә кертүчеләр булачаклар. Шулай булырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен һәрберебезгә дә җәмәгать. Алхамдулиллаһ. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. Җәмәгать, инде исебезгә төшереп үтәм. Безнең Рамазан айда инде изгелекләребез, кылган һәрбер гамәлләребез күпкә арттырылачак. Күпкә арттырылачак. Һәрбер изгелек өчен күп итеп Аллаһ Тәгалә түләячәк. Шуңа күрә дә мөселман кардәшләр, алар барсы да шушы Рамазан айында үзләренең закатларын бирергә тырышалар. Закат Аллаһ Тәгалә үстебезгә фарыз иткән. Булган малыбызның 40-тан берен бирергә куша. Һәм инде шушы закатларыбызны әгәр дә Рамазан айында тапшырсак, үзегез беләсез нәрсә булган шулай. Шуңа күрә мөселманнар шулай үзләренә гадәткә керткәннәр бөтен дөньяда да күбрәк әҗерне алыр өчен. Шушы Рамазан айында тапшыралар иншааллаһ. Шуңа күрә сезләрнең дә инде шушы Рамазан айында закат бирергә тиешләрне исегезгә төшереп, шу закатларыгыздан тапшырсагыз иншааллаһ күп тапкыр әҗерләрне алачакбыз иншааллаһ. Истебездән тагын бер фарызы төшкән булыр. Чөнки закат елына бер генә бирелә. Шул бирәбез дә өстән төште. Намазды көне буе, көн сайын укыйбыз, 5 тапкыр укыйбыз. Рамазан уразасын айына бер ай буе елына тотабыз. Закатны бер бирәсең. Әмма үзенең малыннан бирәсең. Кеше үзенең малына нык ябышкан. Әмма бирмәсәң инде Аллаһның бер фарызын үтәмәгән буласың. Һәм инде шулай исегезгә төшереп үтәм. Әлхәмдүлиллаһ, айыз кардәшләрем, инде Рамазан аеның соңгы 10 көнлеге якыная. 10 көнне дигәч һәрберебез дә беләбез. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, сез диде Кадр кичәсендә сүз турында сүз бара, сез Кадр кичәсен Рамазан аеның бер соңгы 10 көнлегендә яки соңгы 10 көнлекнең бер так кичәсендә эзләгез. Яки шушы инде тагын да гыйбадәтләребезне арттыра торган, төннәребезне йокламый торган, Коръәннәр укып, тәсбихләр әйтеп, өстәмә намазлар укып үткәрә торган көннәребез килеп бетә. 2-3 сәгать вакыт ул бетенә. 2 сәгатьтә калмый ул. Сахар вакытына сәгать 1дә бүгенге көндә инде сәгать 1гә тикле сахар ашап туктар. Менә шуңа тикле вакытыбыз бар. Шул вакытта әлхәмдүлиллаһ башта без сезнең белән намазда акшамны укыйбыз, аннан соң вәгазьләр тыңлыйбыз, аннан соң авыз ачабыз, аннан соң 1 сәгать буе тәравих укыйбыз, барсы да гыйбадәттә, әлхәмдүлиллаһ. Аннан соң әз генә вакытыбыз кала сахарга тикле. Өйгә кайткач. Менә шул вакытны анда 1 сәгать, 2 сәгать, сәгать ярым вакытны әлбәттә инде шушы Кадр кичәсен туры китерем дип үткәрсәк, иншааллаһ, Аллаһ Тәгалә бер кешенең 83 ел кылган гыйбадәт әҗрен бирәмен ди. Чөнки Кадр кичәсенең дәрәҗәсе 1000 ай гыйбадәт кылганнан да өстен. Ләйләтул Кадри хайрун мин әлфи шәһр. Яки Кадр кичәсенең дәрәҗәсе 1000 ай гыйбадәт кылганнан да артык өстен. Шушы 10 көнлеккә ирешеп якынайып киләбез. Әлхәмдүлиллаһ, санаулы көннәре генә калды. Инде ул көннең аның галәмәтләре бар. Ул көн бик чиста булыр, җылы булыр. Бик артык кызу да булмас, артык суык та булмас, җил дә булмас. Күк йөзе дә ачык булыр, яктылык күп булыр, йолдызлар күренерләр, якын булып күренерләр, җимелдәп күренерләр. Һәм чыкканда кояш тагын нурлары күренмәс дип әйтелә. Нурланып чыга бит кояш чыкканда, карап булмый. Ул киресенчә кызарып чыгачак шулай иттереп. Менә шундый галәмәтләре бар ул көн буенча. Рамазан бәйрәме, әлхәмдүлиллаһ, безнең инде Рамазан гаете 4-нче июнь көнендә сәгать иртәнге 7дә һәрбер мәчеттә дә, Чаллыда иртәнге 7дә вәгазь белән башланып китәчәк. Мосын үзегезгә белеп куегыз, әйтегез. 4 гает, ураза гаете бәйрәме
saat ertangi 7'de meşritlerde bayram başlanacak inşallah. Onun için bir saat şaması devam edecek. Ondan sonra ileri bizde gideriz. Hem de şu 4 günde yaki ayet gününde Allah nasip etse biz indi alдағы yıllarına bunda meşritte ötkərədərek bayramlarını balalar için aile bayramı deyip şu balalar hem aile bayramın Allah nasip etse biz indi şehirde bir urunda ötkərige söyleştik. Administrasiya bilen de imamlar bilen de ol da bulsa Jingu Parkında. Jingu Parkın bütünüzde bilesiniz bunda gana şulay bit. Bu şehir parkı, zor park, anda bütün atraksiyonlar da var, anda urunlar da var. Şunda balalar hem aile bayramı. Balalarınızı, onuklarınızı alıp saat 2'de başlanacak. Saat 2'de. Üleden sonra indi. 2'de şu 5'lerge tikili bağır indi. Anda indi türlü atraksiyonlar, oyunlar, viktorinalar, sport çaraları balalar için bölekler, alalar için de bulaşak şunda yarışlar, sport yarışları hem başkaları hazırlanıp keliniz, katnaşığız. Bayramımızda maturiti ötkərige nasip bulsun. Ama indi bu bayramını ötkərü için biraz şığımlar gerek cemaat. Indi balalarımızga, kişilerge bölekler de biriga gerek, hem başkası her bir ötken şunday merapriyati ol köp şığımlar soruy. Şoňa görä indi sizden men sorar idim bu bayramını ötkərü için. Indi biraz özüňizden yardam görsetseňiz eýbet bolar. Biz aska mına nida goýdyk? Bugün gene ýaňa gana mına ayram ýerşikde goýdyk, anda ýazyp goýdyk, aýt bayramını ötkärige dip. Endi kimning köbrak biresi kile kirtip de berige bolar inşallah. Köpme köbrak akça bulsa şol kadar köbrak bölek de bolacak, hem başkası da bolacak inşallah. Hem de şulay cemaat biz indi mına medrese tüzüşünde başladık. Allah nasip etse mına kışkını toktap turgandan soň hem de munda da indi kim özüne cennette yurt tüzüyse kile rahmet ediniz. Ayrım bir balası kile mına medrese Allah yurttu mümkün kadar buldura algan kadar kim nerse bilen buluşa eýdegi cemaat. Kim teknika bilen, kim kolu bilen, kim akçası bilen, kim material bilen kirigiz, eýtigiz. Elhamdülillah, çünkü medresemizni tezirek tüzüp bitirүү için ana indi şulay maddi yardam gerek. Bulmasa ol sözleşek. Hem indi tezirek bitirsek, tezirek indi anda kirip şol bizning için bizning meşritte klaslar jetmey, bizning balalar için de orta yaşdagiler için de, erler için de, hatan kızlar için de, ebiler için de, babaylar için de degen klaslar hem mektep bulacak, ilim alırga inşallah. Bugün ol kirek bizge de. Çünkü ele çitte yürüyüşü dinni anlamoyşu, eki mümkünliklerini tapalmagan kişilere bunun üstünde bit köp inşallah. Eğer de medreseniz bulsa bu meselelerini biz sizin bilen inşallah haliteşekmiz. Barakallahu lana ve lekum fil Kur'anil azim ve nafa'ah. İnnel hamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nesta'firuhu ve nu'minu bihi ve netawakkelu ve na'udhu billahi min şururi anfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu fela mudilla lahu ve men yudlilhu fela hadiya lahu. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين آمين وقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Saflarını tuturağa cemaat, tağızlarını, tegizleriniz. Allah'a saflarını tağızlap tuturup keligiz. Ayak başlarını tegizlegiz. Namazın bütünlüğü şunda. Cuma namazının 2 rükûat farzını niyetliyiz cemaat. Allahu Ekber.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله اللهم أنت السلام منك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام